Иртеге Мусажелли есімдегі Татар Академия Дәулет опера һәм балет театрында Федор Шаляпин есімдегі 36-шы опера фестивалі башлана. Быйылғы фестиваль бізге нәрсе вағды әйті? Татар операсына дүния көлем танылған сәхнелерден яңғырарға нәрсе құмаша олый? Эфирда таяуны нұқтасы тапшыруы. Исәнімсіз. Хәйлі кеш мұхтарам қонақлар, алда яңғыраған фикірге қарашығызны тимел арашыда жеткіре аласыз. Яшілге басып келіше өгізіні, қызылға басып келішме өгізіні, ақ бейтарафлық нейтралитет белгісі. Демек, 36-шы фестиваль иртеге мына енді старт ала. Әлгі фестивальден Венера хатынын нәрсе күтесіз мына шушы фестивальден? Федор Исәнде яқташыбыз, Федор Иванович Шаляпинға бағышланған, енді сондай матур традиция опера фестивалі иртеге өзінің ішін башлап жібере. Ел сайын Шаляпин фестиваліне біз яңа премьера спектаклі әзірлейбіз, хам быйыл да ул яңа премьера спектаклі Вердінің Набука операсы білян башлана. Елдағыша яңа спектакль тәғдім етәбіз. Бұ фестивалі енді біздің опера меломаннары деп әйтәбіз, енді алар түзімсіздік білян күтті. Енді билетлер енді көптеннен сатылып бітілген. Хам енді қазір жол опера театры ішіклері түмінде енді әлбәтті сатып алырға тілеушілерінің саны бек хесап. Бүгінде анда тұралар енді, әмәләкен бұ нәрсен аңлата, демәк біздің бұ опера фестивалі бік та популяр. Мен қызығы ел сан нәқ шушы ситуация шуазға ет қабатлана. Ринат абай, білуімші, сіз біт шушы фестивалінің шешме башында тұрушы кіші. Міне сіз шушы фестивалі башлап жібергенде, сіз аны нешік көз аллаған едігіз. Хәм хәзір аның үсішін нешік бәйелейсіз? Аның үсішін мен бек әйбәт бәйелейм. Менім көңіліме хұш келе. Аның бүгінгі халәті бұлай барышы, барысы да мені қанағатландыра. Шынап та, 1982 елларда мен әлі ол вақытта мәдениет министрлығында шілейдім. Біз үш кіші шушы фестивалінің концепциясын шіледік. Ол да болса Куценко Виталий, Рауф Альсабирович Мухамедзянов директор, Әм мені мен. Бұ үш менім кабинеттан башланды. Аның концепциясының негізінде, ең бірінші елларда, Шаляпин репертуарына кірген әсерлер яңғырарға тиешеді. Шының үшін қайбір кішілер әйтәлер, неге онда татар опералары юқ, неге чуваш опералары қойылмеді бәйбет. Бұ негізінде Шаляпин репертуарынан тұрған фестиваль. Тұра бара, біз аны әкіріңіне Рауф Альсабирович та театрының башқа жетекшілігі де әкіріңіне бұ фестивалға татар әсерлері де кірте башладық. Әмі бұйыл үйоқ татар әсерлері? Хәрбір елінің өзінің хасияты бола, өзінің өзіншәліклері бола. Қайбір вақытта аны жырлаушылар тіге ауырып кеткен бола, қайбір вақытта башқа сәбәплер бола. Хәр елді бұлырға тиеш деген әйбір білен мен келішем, әмі ләкен қайбір елларда татар әсәрі болмай қалу да, ол гүнақ төгіл. Біздің студияда қонақлар сіздің біле келішем екен, біз мұны видеозмадан сұң білер бізді. Әйдәк зәл видеозма қара бұзық бұ елғы фестиваль халқында. 1 февральден башлап Муса Жәлел есіміндегі Татар Дәулет опера һәм балет академия театры сәхнәсендә Шаляпин есіміндегі халықара опера фестивалі узачақ. Федор Шаляпиннің тұрмышының яртысы Қазанда уза дияргә була. Нәқ мына Қазанда 1 мәртәбә ул театр сәхнәсенә аяқ баса. Фестивальне бүтін жердә беләләр. Татарстаннан ғына түгел, бүтін Рәсәйдән махсус фестивальгә килгән тамашачыларыбызга гадәттәгечә танылган классик әсәрләр тәкъдим итәбез. Опера фестивале быел 36-нчы тапкыр үтә. 60-тан артык дөнья күләм танылган башкаручылар тәнкетчілер фестивальге келешек. Я думаю, порадует наших дорогих зрителей. Міне 60-лап, 60-тан артық шынды шақырылық қунақлар бар әлігі фестивальға бұйылда. Міне бұ елғы фестивальда Артур сенде қатнашасың. Міне нәрсе күтірге, нәрсеге әзір бұлырға керек, хәм сен неде партияларын башқара шақсың? Мен өзіміздің театрда театрда бара тұрған спектакльдерді қатнашам. Олда болса Верди спектакльдері, бірсе Риголетто, екіншісі Травиата. Хам нәрсе күтірге бұл спектакльдер, біздің мінді бұл Шаляпин фестивалі ол юғары дәрежедегі халық
ара дөнья буенча танылган фестиваль, һәм тагы да спектакльләрдән таныштырудан башка максат ул яңа-яңа җырчылар, бөтен дөньяда танылган җырчыларны безгә чакыру һәм аларны Казан тамашасына күрсәтергә. Шундый максат. Нияз, менә Ренат абый әйтте, монда ел сайын татар әсәрләре булмаса да ярый диде. Син менә шушы фикергә ничек карыйсың? Алай түгел. Ел сайын булмаса да ярый түгел. Ел сайын икшәр, ишәр булса да бик әйбәт. Әмма ләкин булмый калса да гынах түгел дип әйттем. Бу сүзләрнең аермасы бик зур. Ярый, без килешәбез сезнең белән, Ренат абый. Менә синең карашың моңа ничек? Бәхәс чыкмый монда, чынлап та шулай. Мин дә шулай карыйм. Булсын әле. Әлбәттә, йомшак әсәрләре урынына кешелерәк әсәрләр күбрәк булсын. Әгәр юк, мәсәлән, лайыклы әсәр булмаса быел, ну, ничек кертәсең иде, йомшак әсәрләрне кертмисең или бөтенләй булмаган әсәрләрне кертә алмыйсың. Сер түгел, инде шушы зур форматта языла торган опералар күп түгел. Аннары бит, белмим, һәр театрның үз репертуар политикасы бар, стратегиясы. Минем бердән бер танкыйть сүземә әйтәсем килә, чынлап та, ясалма ажиотаж турында. Чөнки әгәр, мәсәлән... Ә син моны ясалма дип исәпләйсең? Шаляпин фестивалінің түгел, гомумән, менә бик сирәк уйныйлар операларны, балетларны Казанға өчен аз ул. Телисты икән Новосибирск театры белән, телисты икән Екатеринбург театры белән, телисты икән алдангы айда баручы Пермь театры белән чагыштырып карагыз, аларның айда ничә спектакль, һәм бездә ничә спектакль. Миңа, мәсәлән, бик авыр. Мин үземнең балаларыма күрсәтәсем килә опера, югары опера һәм балет сәнгатен, ләкин ул алар юк. 6-8 спектакль айга. Ну, минемчә, бу дөрес түгел. Бу дөрес политиканы, мин аны атап ата алмыйм. Һичбер ничек. Син гомумән алганда хәзер безнең башка вакытта күрсәтелә торган артурында да әйтәсең. Әйдәле без фестивальбызга әйләнеп кайтыйк. Сәгат абый, сез нәрсә көтәсез әлеге фестивальдан? Ну, һәрбер фестиваль ул бит без көтәбез инде. Яңа ачышлар, яңа талантлар, яңа солистлар. Алар бит, менә сез әйтеп киттегез, чит илдән киләләр алар. Минемчә, һәрбер фестивальдә ниндер безнең Казан тамашачылары өчен опера яратучы, аларга яңа исемнәрне ишетү, менә мәсәлән, мин шуны көтәдер идем. Ә инде татар репертуары турында сүз чыккачтыр, минем фикерем шундый, менә бу фестивальга җырчылар гына түгел бит, ә тамашачылар да киләр. Менә мин беләм, башка шәһәрдән дә миңа шалтыраталар, менә мин киләм шушы карарга спектакльләрен. Киләләр. Менә алар өчен мин хәтта бер татар спектаклен куяр идем. Менә ул бит солистлар да, чит илдән килгән, анда критиклар да булалар, музыка сөйүчеләр. Аларга менә безнең татар үзебезнең милли операбыз бар микән? Алар бит кай бер кеше менә быел килә, килделәр, кара татарның операсы юк икән дип кайтып китә ул. Менә ансы да бар бит әле. Татар операсына без әле әйләнеп кайтырса, Евгений Рахатович. Мин өстәп әйтәсем килә. Әлбәттә безнең һәрбер фестивальда, Шаляпин фестивальда, шушы фестивальның репертуарына татар операсы, лайықлы операсы бар, әлбәттә, бүгінгі күндә опералар деп әйтик, ул Шағир мәхәббәте, ул шулай ук Жәлил операсы. Біздің быйылға хәтле Шағир мәхәббәте гел қойылып барды, аны түрлі солистлар біздің әне. Альбина Шагимуратова да чакырылып җырлаган Зәйтүнә партиясына, Нара Каримова, Альфия, шулы Гульнора Гатина. Әмма ләкин Гатина ия. Ну, дөрестән дә, ну, быел булмыйча калса, ләкин киләсе елга безне бик зур яңалык көтә. Менә нәкъ шушы опера жанрында. Шулай ук калдырасыз сез. Әйе, шулай ук без яңа спектакль татар операсы белән киләсе фестивальдә әлбәттә түземсезлек белән көтәбез. Һәм әйтергә кирәк, хөрмәтле кунаклар, 60-тан артык чакырылган кунаклар булганда, әлбәттә, бу бит инде мәркәзебез өчен һәм шул ук җырчылар өчен дә зур бәйрәм һәм тәҗрибә уртаклашу урыны һәм быел белүемчә әле очрашулар да булачак. Актерлар йортында. Әйдәгез әле видеозма карабыз, Ренат абый, аннары дәвам итербез, ярыймы?
Шаляпин исемендәге халыгара опера фестивале Татарстанның музыкаль тормышында әһәмиятле урын алып торган проектларның берсе. Марсель Сәлимҗанов исемендәге актерлар йорты, Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт опера һәм балет академия театры белән берлектә 3 февральдан 11 февральгә кадәр фестивальдә катнашучылар белән очрашулар оештыра. Тере аралашу форматында узачак иҗади очрашуларда режиссер Ефим Майзель, җырчылар Борис Доценко, Михаил Светлов, яш башкаручылардан Венера Протасова, Гульнора Гатина катнашачак. Очрашулар республикабызның мәдәни тормышында чагылыш табар. Киң катлау тамашачы өчен кызыклы һәм файдалы булыр дип ышанабыз. Сезне очрашуларда көтеп калабыз. Әйерне табы. Әйтәсем килгән иде. Быел булмый дип әйтәбез. 24 апрельдә Шағыр махаббаты була, демек бұйыл була, әр ел, ол традицияға әйләніп бара, Туқай, туған күннәр алдыннан әйбет, ел сайын Шағыр махаббатын театр сәхнеге күтәре, анда Шағырым халық тула, һәм Туқай бәйрәменең ул йөзек қашына әйләніп бара, бұл матур традицияға әйләнді. Шыннан да келісті, әмілі май бәйрәмләрі қашына алдыннан. Жәлел операсын һәр даим күрсәтеп баралар. Сүздә юк, бөтенә юк димибез. Мондагы җыелуыбызның максаты да без бит татар опера сәнгатенең бүгенгесе турында борчылабыз, киләчәге турында борчылабыз. Әйдәгез, үткәнен дә карабыз әле. Менә Хайдар Бигичев, Рафаэль Сахабиев, Клара Хайретдинова, Венера Ганиева, Зилә Сәнгатуллиннар чирен алсак, менә режиссер, укытучы Россиянең халык артисты Нияз Даутовны телгә алмый мөмкин түгел. Һәм ул җырчыларны бөртекләп җыйган, аның заманында Казан театрында дистәләгән татар опералары һәм балетлары сәхнәгә куелган. Менә Шундый сорау бирәсем килә һәммәгезгә дә. Бүген опера театрында Нияз Даутов булырга теләүчеләр юкмы? Күпме алар? Менә ничек бәйләсез бу көндә оештыручыларны? Нияз Курамшевич ул бер генә һәм ухабатланмас шул. Безнең консерваторияда укыганда ул опера классын җитәкләп барды һәм дөрестән дә ул анда шул студентларның сәләтен күрә торып, ул шундый сизгер иде. Менә мине, мәсәлән, ул 5-нче курска күчкәч, ул мине театрга җитәкләп алып килде. Һәм менә Кармен спектакленә ул 82-нче ел иде. Нәкъ менә шул елны Фёдор Иванович Шаляпин фестивале дә башлап җибәрде үз эшене. Нишектер, менә Нияз Курамшевич, ул дөрестән дә, сез дөрес әйттегез, менә бүртекләп җыядыр солистларны. Менә аның үзенчәлекле якларын без әле тәфсилләп сөйләшербез рекламадан соң, ярыймы? Татарстан яңа гасыр каналында таяу нуктасы тапшыру. Без дәвам итәбез. Менә без ни өчен үткәнгә әйләнеп кайттык, Венера хатына, без бүгенге көндә андый кешеләрне үстерер өчен нәрсә җитми, андый кешеләр барлыкка килмейме, теләүчеләре юкмы? Шушы яңа буынны, шушылай өйрләп, бергә зур сәхнәләргә алып менерлек кешеләр бүген бармы? Бәлки без аларны белеп кенә җиткермибездер. Менә Нияз Курамшич җитәкләп алып килде дисез әйбит. Венера Ахатовналар, Зилә Сунгатуллиналар, Клара Хайретдиновалар, операда эшләгән чорларда. Хайдар Бегичевлар. Алар күп түгел иде бит. Шулай, йөзек кашы. Алар йөзек кашы иде. Алар бүгенге көндә дә татар музыкаль сәнгатенә, музыка сәнгатенә, сәхнә сәнгатенә үзләреннән югалмас эз калдырып киткән һәм калдырып бара торган кешеләрне Венераны әйтәм мин. Бүгенге көндә нәкъ шушындый процесс бара. Җитәклиме кемдер, җитәкләмиме, безнең опера театрына яш җырчылар киләләр. Алар инде яңа әсәрләр өйрәнәләр, иске, теге борынгырак әсәрләрдә алар катнашалар, дөнья классикасында катнашалар. Менә бүгенге көндә соңгы елларда татар музыкаль сәнгатенә иң күп талантлы җырчылар килгән чор дип атыйм мин. Яңа буын килде, яңа бер буын килде. Сулук Артур, Венера, Рузель, Гульнора Гатиннар, шулай бит. Эльзалар анда. Тагын әллә нинди матур җырчылар, яңа буын. Һәм шушы яңа буынга таянып, без опера сәнгатебезне, я булмаса башка музыкаль әсәрләр яңгырый торган сәнгатебезне тагын бер баскычка
күйтәріп қала алабыз. Һәм шушы мөмкинліктән һеш шексіз біздің дәулетіміз, біздің хөкүмәтебез, біздің экономикабыз, біздің мәдәният үсешіне, сәнгат үсешіне йогынты ясау үші жетекшілеріміз файдаланып қалырға тиеш. Міне сөзіні Сағыт абай сізге бергенше әлі Илмирға бересім келе. Илмир, бүгінгі күнде яшьлерге шушы опера сәнғатында эшләүче яшьләргә үсергә мөмкинлекләр бармы? Ничек уйлыйсың син? Әлбәттә, һәр заманның аның үз мөмкинчекләре бар, үз авырлыклары бардыр дип сизәм инде мин. Ләкин әлбәттә, менә мин үзем дә шул буында булып, мин бик үземне бәхетле композитор дип сизәм, чөнки чынлап та безнең буын бик зур, һәм ул бик талантларга бик бай, һәм барысы да біздің қолларда деп сезем мен. Мен өзім нинди мүмкіншіктер болғанда гел тұрышам концертлар ұйыштырыға. Мәселен, біздің һәр бір жыршы білен мен мүстақылер әуіште де үшлейм. Әлбәтті, зор проектлар болғаш, анда мюзикл мұ, опер мұ, шолай өк біздірін атабай білен язалған Карапалат операсы. Мен ол вакытта иң бәхетле композитор деп сезген едем өзімне, чөнки шундый юл яш композиторга, яш җырчыларга ул әлбәттә бик зур шатлык һәм бик зур тәҗрибе. Һәм мин шул ук вакыттан ук бик гашыкмын операга һәм ышанам һәм көтәм. Безнең зур опера театры белән дә качтымса да без бергә эшләрбез һәм алла бирса күп-күп зур милли спектакльләр ясарбыз дип өметләнәм. Сәгъд абый. Менә Ринат абый бик яхшы матур сүзләр әйтте, әйме? Әйме. Менә хөкүмәтебез турында, мәдәният министрлыгы турында. Ләкин хәзерге вакытта татар опера театрында ике татар операсы бара. Менә минемчә әз бит ул. Чыннан да, менә шуның өчен җыелышабыз, шуның өчен борчылабыз. Булганын юк дип булмый. Әмә без күптән балетлары да бара бит бездә. Ну, опера, ну, ике опера әз дәрсен әйтергә кирәк. Менә баш нинди генә милли театрларны карамасаң, ике түгел 3-ме, 4-ме, 5-ме булырга тиеш инде ул. Менә мин Аллагаш. Менә мин караганым бар. Чуваш операсында ничә чуваш операсы бара? Ну, ноль. Башкорт операсында ничә башкорт операсы бар? 4. 2 3 4. Кичә качтым, мадам. Бик әйбәт, әйбәт. Башка операларда, буряларда эшәү, мариларда 1-2 бардыр. Ак патыр белән тагын берәү. Балетлары да бар. Юк түгел алар, юк түгел. Аларды бит, аннары, бу бит сәнгать нәрсә. Аны бит сан белән генә чагыштырып булмый. Аның сыйфаты бик мөһим. Әлбәттә, мин дә мәсәлән, миңа калса, миңа да җитми татар опералар репертуарыгызда, җитми. Ләкин мин менә нәрсә әйтәсем килә. Гелтеге бер генә урынга теркәләү ул дөрес булмастыр. Ул чынлап та зур театр, зур коллектив, зур организм. Мин, мәсәлән, Рафаэль Сабировичны бик яхшы аңлыйм. Чөнки һәр яңа әсәр, әгәр без сүз алып барабыз икән яш композиторлар турында, ул әлбәттә ниндидер теге кеш сына, ул тәвәккәлләү, чөнки килерме тамашачы, юкмы, булырмы, тулы зал булмасмы. Шуннан бу ихтияҗдан да тора бит шулай. Әйе, ләкин бит менә кеше форматта да бик күп иҗат итәләр бүгенге көн замана композиторлар. Кеше формат опералары, бер актлы опералар бик күп алар. Дөнья тулы, һәм алар баралар хәзерге көндә, мәсәлән, Мәскәү, Питер, башка шәһәрләрдә алдангы әйдәп баручы театрларда. Димәк, аларга да спрос бар. Нинди кеше сәхнә форматы кирәк менә шушы безнең теге татар опера тудырыр өчен. Чөнки бит теләсә кемнең музыкасын бит тоже куеп булмый. Аннары либретистлар да бездә бит күп түгел. Менә без әйтәбез, Ренат абый яза, чөнки ул белеп яза. Ә бит аларны да үстерергә кирәк. Режиссерларны да үстерергә кирәк. Дирижерларны да үстерергә кирәк. Ул бит күп компонентлы нәрсә опера сәнгате. Без җырчылар гына турында сүз алып барабыз. Әлбәттә җырчы. Әлбәттә җырчы кемнеңдер музыканы җырлый. Аннары ул бит сизә кемдер уйный.
ойны ниндер башқарушы. Агар скрипка икен, бірінші скрипкалар фальшивый тейте, демек, Венера пада шығар алмас ол тегі мелодиясын, агар тегі кімдір. Міне бұтын компонент туры келерге тиеш. Шуакура ниндер тегі эксперименталь площадка бұлырға тиеш. Міне шушы еш композиторлар үшін. Әлбетте, міне, мен бек риза бұл фикір білен, біз енді Илмир білен көптен әңгімеде яшлер, яш музыкалы театр болырға тиешілі. Міне, яңа қысқа форматлар үшін. Әлбетте, ол жы туып жетті. Міне, біздің бар консерваторияда опера студиясы. Әнерсе құмаша ұлысан, міне, башланып жіберге. Бина керек, бина керек, бюджет керек, жетекші керек, оркестр керек. Артурсыздың білен келішмеді әлі. Келішуден түгіл, мен мұнда тұңдайын да, анарысым біз әлі құмымен имірін ширатта тамашашы тұрында анынтық. Тамашашы әзір мі біздің қазірге күндегі опера сәнғаттіне? Эксперименталь опера сәнғаттіне. Мен әшінің тұрында айтасы келі. Сөзді ю, әсен неше көресің, ұқтияжға қорап үшленірге тиешме, я болмаса біз бұл ұқтияжны болдырға тиешме. Театрға ғына сылтап, театр мен әшілай қойырға тиешпіне айтып болмай. Ол театр ойырым организм, анда өзінің политикасы, өзінің қоғидалары бар. Хәм театр өзі тамашашына қорап үшкетай болмай. Мен мәселет, бір қашанда театрға бір сөзді айтпады, мен әшуші мен айткен кесетуден, неден башқа. Йоқ, біз аңлыбыз, альтернатив площадқы болырға тиеш. Шының тұрында сөз бара бейді. Опера студиясы бар. Әлі мені бұлтырғыда декабрьде біз ұздырдық, мен анда біраз ердәм еттім Данияр Соколовқа. Ол мені түге Сфорцанды фонды, нендер түге яңа лаборатория, опера лабораториясын, Казан оперлаб деп тұдырды. Бізге кім кіне келмеді? Мінді Василий Бархатовлар, Владимир Раневлар, бүгінгі кін Лариса Барыкина, ен түге педагоглар, режиссерлар, танхичелер, музыка білгішелер, хам композиторлар, Манацков, әйтік. Шуға көре, үш бір ұрында тұрмай ол. Үш бара, ләкін шыңлапты, үші ешлерге көбірек ердем итәсі келі, мен ұжы қәрі ес шынғыл, дәулет аларға көбірек... Міне, Нияз, еңші өлесі, дәулет қойадыр шында ирақ қайтып, міне, бүгін бар біздің кішілер, міне, бар біздің язушылары біз, композиторлары біз, бар біздің жершілары біз. Бізде, бұмен, барсы да бар, Аллаға шүкір, барсы да бар, барсы да юғары дәрежеде, қам музыкаға келгенде де, мен қалса, бүгін күнде пиар жетмей біздің Татар операсына, бұмен, пиарлық керек. Әйтік, олық Қара Пулат операсына, ол біздің Тинчурин театрында бар шығарылды, бүгінгі күнде ол бік сирек бар, деп етірек керек. Ол бітілі бармай. Қазір жүр, анлай бармай. Бұл Қара Пулат қына болса да, анарсың, әйтік, Алтын Қазан мюзиклін, ол бит әсерлерді, мен біздің телевизорға яздырып, клип шлеп, мәселен, менің ойда бар еді, Қара Пулат операсынан барып, Бұлғарда фильм түшірілік, ол шындықта да шынды дәрежедегі опера дәрі, Ната өбілен. Шынды идеяны саттың, қазір мұна бір продюсер келіп шығыр да, шында зұр. Біздің бет, келіп шықсын, гілілттігі біргіне юлдан бар отырыз дірбейді. Мұна яңа формат, мұна музикл. Музикл бет ол біздің қазір опера театрында бармай. А мұна қазір иқтияз дейсіз. Яшлер ашқына оларға керек. Оперетті да жетәріліп төгіл деп айтырым. Чүнкі оперетті да юғары сәңғаты бар. Ринат абы, біздің уақытыбыз қысынаны шығып төгіл енді, емі, мұна Татар опера сәңғатын үстіруде нәрсе таяну нұқтасы болырға тиеш сіздің фикіріңізше? Біздің композиторларымыз бар, яш композиторлар, мен аны 3-4 композитор, мұна опера яза алырлық, балет яза алырлық саны алам, әйбейді. Біздің шағырларымыз бар, мен қарт шағырдан башқа әлі үсе алырлық, либретті яза алырлық еш шағырларымыз бар. Әлігіні әйтіп кеттік, нинді жыршыларымыз бар. Опера театр бетіл академик театр. Академик театрда академик әсерлер. Академик әсерлерден ғайры бетәлі мұна әйтіп кеттігіз кішкіне жанрлар бар. Мұна Элмир Низамов әлі көптен төгіл Мәскәуде бір актылы кішкіне операларда жеңуші болып қайтты. Ниндейдер бір Мәскәу шағыры яза, Элмир Низамов анарға музыка яза, әм Элмир Низамов жеңуші болып қайтты. Қоя көрсет алабыз біз аны. Ойрым мақсыз ұрын керек шылай бет. Элмира Галимова, әйбет, Раупывалар, Салимовлар, Элмир Низамовлар, олар әлі нәрселерді язалалар. Академик театр янында эксперименттілар үткеріп,
Үсе ола, үстіре ола тұрған, нинді де бұл басқа опера студиясы бар. Міне, шуңа негізләнің... Тиісілі кішілер сағы табы бүгін міне ішітірлер деп қалабыз. Венера Хатовна, нәрсе той нұқтасы ұрат еш? Мен міне шылық Илмирның екі әсәрін, міне қазір енді бір актлы әсәр тоды сіздің. Неге міне ана репертуар планына кіртіп болмай мекен? Қысқасы, біз оларына пайды кірті алмай, біз айрым ұрын болырға еш. Композиторлары біз бар деп айтты, Ренат Максимович. Біздің сонда еш бұын жүршылары біз ист кетерлік. Демек біздің... Қойнап тұрған уақыт. Біздің опера жанры ол шешек отырға еш. Міне дұрыс айтты... Бір сөз айтты, Әліға, фуйтығыз, просто уақыт асқа, бізге Дягилев керек. Берде яңғыраған фикірлеріні тиішілік шілер ішіттір деген тілекте бүгін сау болашабыз. Есен емен болығыз.